Исәнмесез, без сезне Адымнар студиясеннән сәламлыйбыз. Атнаның төп вакыйгалары, аларга караш, фикерләр һәм шәхесләр бүгенге тапшыруда. Коммуналь шелтерләрнең торышы халык зары булып берип чыккан мәсьәлә. Торбаны кисеп алалар да, кисеген ямыйлар да, шул торбаны табып куялар. Республика җитәкчелегенең яңа карары. Будем запускать программу по модернизации. Район башлыкларының бер өмете. Безнең өчен бик зур бәхет инде. Көнбатыш Нил бизгәге. Нил кайда да, без кайда. Акчарлык, үрдәк һәм бакланнар кебек су кышлары алып кайтам. Татарстанда бакланнар үрчи. Сакларгамы, атаргамы? Бу да нәк Колорадский жу инде. Гәүһәргә тиңмәшет. Тарих аша халык дингә ничек кайта? Аны шартлаттылар диләр инде. Бу ялларда төзүчеләр һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Республика үсешен тәэмин итүче тармакта хәзер 86 меңнән артык кеше эшли. Бездә инде 3нче елын халыкара дәрәҗәдәге олуг юллар салына. Йортлар төзелеше буенча Татарстан узган ел рекорд куйды. 3 миллион 400 мең квадрат метр торак тапшырдылар. Район шәһәрләрдәге капиталь ремонт, ишегаллары, парк, социаль учреждениялар төзүчеләрнең хезмәте. Бүген аларга Рөстәм Миннеханов мөрәҗәгать итте. Я хотел бы поблагодарить прежде всего ветеранов, поздравить работников строительной отрасли и вклад строительной отрасли в развитие нашей республики, он огромен. Шулай туры килде, нәкъ бу атнада Рөстәм Миннеханов район шәһәрләр өчен бик көтеп алынган программа әзерләнәчәге турында хәбәр итте. Ул коммуналь шелтәрләрне яңартуга кагыла. Аларның искелеге республика организмының иң авырткан җире иде. 26 мең чакрым торбаның 8 меңе бүген яңартуга мохтаҗ. Гәүдә бар, әмма бер кул эшләмәгән, бер аяк йөрмәгән кебек. Моңарчы күпчелек социаль проблемалар бездә президент программалар аша хәл ителеп килде. Мин хәтерлим, 2010 елларда үтүкне кабызсам да, әниләр балага 3 яшь тулды, кая куйык, бакчада урын юк дип зар еллар кебек иде. Рөстәм Миннеханов республиканы җитәкли башлагач, бәләкәч беренче социаль программа буларак кабул ителде. Инде күптән көн кадагында ул проблема тормый. Аннары йортларны капиталь сөкләндерә башладылар. Тормыш өчен хәл иткечләрен чишкәч, парк, сквер, җәмәгать урыннарына да чират җитте. Бу яктан караганда республикада эзлеклелек бар. Минтимер Шәймиев заманында тузган торактан күчерү, авылларга газ кертү, асфальт юл салу булсынмы, халыкчан проектлар хәзер ЖКХ тармагында кулачлаячак. Бу карарның никадәр көтеп алынган булуын Гөлназ Сәйфетдинова районнардагы хәл аша анализлады. Татарстанда коммуналь шелтәрләр 26 мең чакрымга сузылган, шуларның 3тән 1 өлеше тузган. Турбалар җир астында, проблема күз алдында түгел, әмма мәсьәләнең никадәр җитдилеген республиканың әле бер, әле икенче шәһәрендә килеп чыккан аварияләр искәртә. Батареялар суында да 1-2 көн салкынча булды, как раз салкын көннәре. Сусыз отырган чаклар булыштырды. Кайнар суның температурасы низковатый. Ул 60 градус примерно булырга тиеш. Ул аңа җитмәй. Әгәр җылылык шелтәрләре бөтенләй диярлек тузган шәһәрләрнең берсе, алар республиканың антирейтингына 3 ел элекләкте. Чатнама салкында меңләгән кеше җылысыз утырган көннәр була. Котельнийларның егәрлеге җитмәгәнлектән авария булмаса да, фатирларда температура нормадан түбән. Бүген шәһәрнең 9 участогында турбаларны алыштыралар. Үзәктә казылган урыннар күп. 21-22 ел сезонны алсак инде, без инде 237дән артык аварийный ситуациябыз булды. Бу инде безнең бәләкәй генә шәһәр өчен, бу шәһәрдә инде бүгенге көндә 20 мең кеше яши, менә квартирный өйләрдә 10 мең кеше яши, бик зур шактый инде күләмле авариялар. Кышкы көнне алсак та инде 270 көн безнең шутлана инде. Кышкылык көне инде, отопительный сезон көне дип әйтик, көн сайын бер авария дип әйтик инде. Бүген сораштырсак, күпчелек район шәһәр башлыклары шушы сүзне сөйләр иде. Россия Дәүләт Советының торак коммуналь хуҗалык юнәлеше буенча эшче төркем җитәкчесе буларак Рөстәм Миннеханов коммуналь шелтәрләрдәге аварияләр мәсьәләсен ил президенты катнашындагы утырышта күтәргән иде. Татарстанга узган ел коммуналь шелтәрләрне яңартуга 5 миллиард сум бүленде. Әгәр җаның буенча 2 елга 500 миллион сум акча ала. Монда шул хисапка җылылык шелтәрләренең күп өлеше алыштырылуын, әмма су белән тәэмин итү, юынтык су агызу турбалары да 70%-ка искергән. Аларга кулда тимәгән. Республиканың үз программасы булачак дигән хәбәр биредә бик көтеп алынган. Шундый зур программа республика уровеньда кертү, ул инде безнең өчен бик зур бәхет инде. Халык өчен бик зур бәхет. Менә аны алыштырып куйсак инде, ул киләсе 20 елга, кимендә 20 елга үзенең хезмәт күрсәтәчәк.
Бу атнада Түбән Кама башлыгы Рамил Муллин шәһәрдәге хәлне шушы бер ролик белән ачып салды. Эшчеләр торбаны казып чыгара, аның су бәрмәгән урыны юк. Вазгыятьне шушы ападан да төгәлрәк итеп әйтеп тә булмас иде. Торбаны кисеп алалар да, тишеген ямыйлар да, шул торбаны тагып куялар. Яңа торба кирәк бит. Түбән Кама төзелеш министрлыгы антирейтингына узган ел эләкте. Яңа ел бәйрәме вакытында 30 тапкыр кайнар су бирүне туктатып торырга туры килгән. Салкын көннәрдә торба тишелү сәбәпле 60 йортка җылылык бирелми тора. Шәһәрдәге инженер шелтәрләрендә 22 урында хилафлык булуы ачыкланган. Бу атнада без килгәндә шәһәр казылып биткән иде. Хәлнең катлаулылыгын шушы торбага карагачта чамаларга була. Ситуация бик җиңел түгел. Менә анализ ясаганнан соң, безнең интернетка кергәннән соң анализ ясады. 600 километр торбаның бүген 240 километры кайнар су бирә торган. Аның 90% бүген сыйфатсыз суаганнан. Шуңа күрә булар инде тулайым алмаштыру таләп итә. Быел 1 миллиард сум безнең инде менә бу җир астындагы торбаларны алмаштыруга җәрәп ителде. Әлбәттә инде бу зур җиңү безнең өчен, ләкин әле бу олы юлның беренче адымнары гына. Су, җылылык, канализацияның тузу дәрәҗәсе 90%-ка җиткән районнар бар. Чистай шәһәре халкы быел 3 көн сусыз торды. Төрле федераль һәм республика программалары буенча моңарчы башкарылган эш һәм бу эшләргә тотылган сумма диңгездәге тамчы гына дип белгечләр. Казанда гына су, канализация шелтәрләрен алыштырырга 142 миллиард сум кирәк. Бу территориядә без елына 2-3 мәртәбә уже устранение порывы булды безнең. Шуңа күрә турбалары износлары примерно 80%. 40 порыв күпме ул, әзме ул, менә кемгәдер может быть әз, безнең өчен ул менә күп дип саныйбыз, потому что эшләргә безгә. Казандагы турбаларның күбесе узган гасырның 30-70 елларында төзелгән. Кайбер урамнарда хәтта агач һәм керамикадан ясалган турбалар ята. Әйтик, Казаннарга җәмгыяте ел саен искергән шелтәрләрнең 2,8%-ын яңарта. Еллык ихтыяҗ 4%. Бездә таушалу проценты 59%. 2 ел эчендә безнең 400 миллион акча бу инвест программага керде. Яртысы үзебезнеке, 220 миллион, калганы хөкүмәт акчасы. Бу бик яхшы программа, кирәк, киләчәктә дә булса бик зур сорауларны эшитирек, чөнки үзебезнең хәлгенә җитмәячәк бу вопросларны. Республика рәисе игълан иткән программага башкаларның өмете зурдан, чөнки 1000 еллык тарихы булган шәһәрнең җир астында меңләгән проблема ята. Вакыт-вакыт өскә фонтан булып бәреп чыга. По нашей оценке, только для водоканала надо больше 100 миллиардов рублей. Безнең исәпләү буенча водоканал буенча гына 100 миллиард сумнан артык акча кирәк. Рөстәм Миңнеханов яңа программа буенча каядыр 300 миллиард сум турында әйтте. Бу хәзерге программаларга өстәмә буларак килә торган сумма. Барлык финансларны кушып, проблеманы хәл итү мөмкин. Эта программа будет шикарной. Бу программа безне коткара алыр иде, чөнки андый масштаблы программа булмаса, җитди проблемалар булачак. Хәзер тариф чыганакларын кулланып, без кышка әзерләнсәк тә, ул кышын урамнарда суда батмас өчен генә җитә. С большим воодушевлением и благодарностью услышали слова раиса нашей республики Рустема Нургалиевича Миңнеханова, что начинается новая масштабная программа обновления ветхих сетей. Республика рәисе шәхсән игълан иткән карар халыктан зарланулар, мөрәҗәгатьләрнең күп булуын исәпкә алып әзерләнәчәк. Будем запускать программу по модернизации. Мы будем делать программу и более серьезно вкладывать вода, канализация, тепло. И вот сети особенно в непростых условиях, поэтому будем двигать. Ол да зур эш тора. Башта программаның проектын булдырып, аны хөкүмәткә тәкъдим итәчәкләр, аннары программа кабул итәргә тиешләр. Әлбәттә, ул елларга сузылачак программа һәм барлык шәһәрләрне бер юлы кылышлауны күздә тотмый. Бу мөмкин дә түгел. Шунысы ачык билгеле, республика җитәкчелеге башлангычы белән тотынган күләмле программалар моңарчы үз нәтиҗәлелеген раслап килде. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Гадел Миндубаев, Адымнар. Бу атнада Россиядә көнбатыш Нил бизгәге белән авыручылар 19-га җитте. Шуларның 14-е Татарстанда. Узган атнаны без 9 күрсәткече белән тәмамлаган идек. 2023 ел буена республикада 8 очрак теркәлсә, быел ярты елга 2 тапкырга артык. Шунысын әйтергә кирәк, авыру кешедән кешегә юкмый. Димәк, үзеңне тышкы йогынтыдан гына саклыйсы. Кемдер Нил кайда да, без кайда дияр. Ничек инде көньяк киңлекләр өчен хас авыру планетаның төньяк ярымшарында күренә башлады. Планетаның глобаль җылынуының моңа нинди катнашы бар? Республикада бөҗәкләрдән саклану өчен табигатьтәге ял урыннары тиешенчә эшкәртеләме? Һәм җирдән ничек сакланасы? Инзилә Хөсәенова репортажы. Всегда здесь были комары, но в этом году это просто невозможно. Но здесь и лягушки, и цапли. Юлия Акимованың башта температурасы күтәрелә, аннан соң тәнендә тимгелләр барлыкка килә. Дачасы Казан су елгасы буенда урнашкан. Урамга чыксаң, ширкиләр сырып ала. Ширне шулар йоктырды ахры ди. Она началась с лица,
Башта кызыл тимгелләр йөземә чыкты, аннары кулларны басты һәм әкренләп бөтен тәнгә таралды. Мин аны башта чәчәк авыру дип уйладым. Табибка баргач, көнбатыш Нил бизгәге түгел микән дип шикләнделәр. Хастаханәдә минем кебек симптомнар белән килүчеләр күп иде. Чиратта утырдым. Без республиканың йогышлы авырулар хастаханәсенә юл тоттык. Исемен әйтергә теләмәгән бу ханым шулай ук тимгелләр белән килгән. Бу атнада Мисырдан кайттым. Ялда вакытта ук температурам 38-га күтәрелде. Аякларны кызыл топлар басты ди. 3 числа были. 3 августтан бирле авырыйм. Инде бер атна үтте. Тимгелләр кан сауган төсле. Терапевт караганнан соң бизгәк булу ихтималы бар дип монда җибәрде. Хәзер йогышлы авырулар хастаханәсендә көнбатыш Нил бизгәге диагнозы куелган 5 кеше дәвалана. Бер авыру реанимациядә ятып чыккан. Озак вакыт температура төшмәсә, яки менингит, энцефалит кебек авыруларга шик туган очракта монда салалар. Беренче билгеләре гриппныкына бик охшаш. Упорная головная боль, которая не купируется. Дару эчеп тә берничә көн баш авыртуы басылмаса, температура күтәрелсә һәм тәнгә кызыл таплар чыкса, һичшиксез табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу Нил авыруының төп билгеләре. Гел баш авыртканнан аңын югалтучылар да бар. Күбесен укшыта башлый. Көнбатыш Нил бизгәге кешедән кешегә юкмый ди табиблар, тик шулай да йогышлы авырулар хастаханәсендә тәненә тимгелләр чыгып килгән пациентларны аерым ишекләрдән кабул итәләр. Алардан башта кан анализы алалар һәм шул рәвешле авыру бармы, юкмы икәнлеген ачыклыйлар. Роспотребнадзор биргән соңгы мәгълүмат буенча әлеге чир Татарстанда 14 кешедә теркәлде. Аларның барысы да безнең республиканыкылар, чит илләргә чыкмаганнар. Казан белән Биектауда 3-шәр, Лаеш һәм Яшелүзән районнарында 2-шәр, Опас, Ширмешән, Югары Ослан һәм Питрәштә берәр очрак ачыклана. Белгечләр сүзләренчә, чирне безгә җылы яклардан акчарлак, үрдәк һәм бакланнар кебек су кышлары алып кайта. Ширкиләр аларны тешли һәм шул рәвешле авыру юктыра. Ул бөҗәкләр канында озак вакыт саклана ди белгечләр. Соңыннан әлеге ширкиләр көнбатыш Нил бизгәген башка кешеләргә һәм кошларга да тарата. Ләкин акчарлак та, үрдәк тә безнең сулыкларда гомер-гомергә яшәде. Тик нигә соңгы елларда гына әлеге авыру тарала? Белгечләр моны климат җылынуы белән бәйләп аңлата. Без күрәбез җәйләр безнең кызурак, җылырак, кышылар мына җылы илләрдән күчә салкын урыннарга, өлкәләргә безгә мына җиттеләр. Мына бу ишер, лихорадка Западного Нила, элек ишердер күбрәк коньяк өлкәләрдә, мәсәлән, Астрахань, Волгоград, Ростов, Краснодар өлкәләрендә. Там бит 20 елда, бу елда бездә дә ишерекләре күзәтелде. Белгечләр хәзер җир шары җылына ди. Елның 22 июле җир өслегендә иң кызу көн буларак теркәлгән. Бу бөтен дөнья метеорология үзәге мәгълүматы. 21 июль көнне 17,8 градус. Аңа кадәр булган 2016 елда. Чынлап та бездә хәзерге вакытта глобаль җылыну процессы бара. Иң беренче чиратта бу инде безнең парник газлары аркасында, алар инде безгә кирәк. Әмма аларның концентрациясе арта, бу шул арту аркасында безнең инде җир өслегенең температурасы арта. Быел ширкиләр чын мәгънәсендә котырды дияргә була. Республик районнарында аларны өерләре белән очраталар, күпә көндез сырып алалар. Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсендә белдерүләренчә, быел республикада июнь аеннан башлап 1129 гектар җирдә 458 сулык эшкәртелгән. Узган ел белән чагыштырганда күбрәк ди белгечләр. Авыру чыганагы ачыкланган урыннарда тагын 59 гектар җир агулана. Обработки территории от летающих комаров не проводится. Сулыклардан кала башка территорияләрне ширкиләргә каршы сыйкча белән эшкәртмибез. Чөнки әлеге агу кеше өчен зыянлы. Оча торган бөҗәкләр дә зарарсызландырылмый. Без бары тик ширкиләрнең йомыркалары табылган сулык һәм яр буйларын гына эшкәртәбез. Көнбатыш Нил бизгәге безнең республикада тәүге тапкыр 2010 елда ачыкланган була. Ул вакытта читтән кергән бер очрак теркәлә. Менә 2011 елдан башлап үзебездә очрый. Узган ел авыруны 8 кеше дә ачыклыйлар. Бездә Көнбатыш Нил бизгәгенә каршы вакцина юк. Бу очракта һәр кемнең сәламәтлеге үз кулында. Белгечләр ширкиләрдән саклану җайланмалары, бөҗәкләргә каршы сыйкчалар кулланырга, урман су буйларына чыкканда тәнне каплый торган кием кияргә киңәш итә. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Данил Филатов. Адымнар. Табигать җылыну белән бәйле тагын бер күренеш. Татарстан елгаларында соңгы елларда безнең яклар өчен ят кош бакланнар күренә башлады. Аларны әле кара казга охшаталар. Бер яктан табигать өчен яңалык һәм төрлелек, тик бер файдасы, бер зыяны ди белгечләр.
Пеликаннар семьялыгына кирүче әлеге кош сезонда 300 килограммга кадәр балык ашый икән. 2009 елда бездә 50 кош күренсә, узган ел 14 меңгә җиткәннәр. Беренче чиратта алардан балыкчылык хуҗалыклары зыян күрә. Биологлар елына зыян 180 миллион сумга җитәргә мөмкин дип саный. Бу атнада Илдар Сафиуллин бакланнар иң еш күренә торган урын Түбән Кама тыюлыгына юл тотты. Ана канатларын киптиреп утыра, ана ничек. Зәй районының аучы балыкчылар оешмасы рәисе Петр Чернов безне Татарстанда бакланнар иң күп яши торган урынга алып килде. Диңгез кошы бит ул. Диңгездә неге? Ну хар мен уйлыйм теге балык диңгездә активный добыча балык бара. Балык әзәя, менә урын эзлиләр. Елганың шәһәрдән ерак булмаган өлеше, монда беренче бакланнарны 15 ел элек күргәннәр. Башта кешеләргә якын килмәсәләр, хәзер моторлы кимәдән дә, зур камердан да курыкмыйлар. Беренче карашка әлеге кошлар мотор гына очып йөри, бернинди дә зыяны юк сыман, ләкин баклан бик мәкерле күчмә кош. Алар төркемләп яшиләр. Үзләренә куркыныч янаган чакта да нәкъ менә бердәм булулар белән җиңеп чыгалар. Балыкларга да күмәкләшеп һөҗүм итәләр. Бер баклан 600 граммлы балыкны бер юлы кабып йота ала. Петр Чернов 30 елдан артык балык үрсетә, сулыкларга 45 миллионга якын вак балык җибәргән ул. Быел Ростов якларыннан 1 миллион маймыч алып кайткан, 60 меңгә төшә. Аларны башта кичкенә сулыкта үстерә, көн саен ботка пешереп ашата. Көзгә Зәй елгасы һәм райондагы балыкларга җибәрәчәк. Тәҗрибәле балыкчы белеп тора, бу маймычларның беразы гына исән кала, чөнки буларны бакланнар юк итәчәк. Төпсез кисмәккә су салган кебек. Шуңа йөрәгәрне ди. Булай да зыян миллионнар белән исәпләнә. Җитмәсә бу кошларны аулау тыела. Государство булышмаса, аны үзегенә охотниклар дигән сымак, аны битереп булмый, потому что быелгы менә хәзерге вакытка бер патронда 100 сум тора. Бу федеральный программа булырга тиеш. Теге республиканский гына түгел, аны бер республикада бөтен җирдә Колорадский жукны бөтен җирдә бетермәсәләр, бу да нәкъ Колорадский жук инде. Балыклар су исемнәр белән туклана, алар кимегәч сулыкларны ләм төрле шу беләннәр басарга мөмкин дип белгечләр. Кыскасы, табигать балансына хилафлык килә. Баклан тизәге йогынтысында яр буйларындагы агачлар кырый башлаган. Балык хуҗалыклары эшләгән эшне юкка чыгаралар. Тизәкләре инде бер әйбәдә үстерми, әйтеп, кислоталап, бөтенләй үтереп бара торган була инде. Әле менә бу соңгы елларда гына булгач инде бу мәсьәлә белән шөгыльләнгән юк инде. Әгәр дә тора барада булай булса инде, без моны белән заниматься итә башларбыз дип уйлыйбыз инде. Менә шул балыкчылар белән бергәлектә, безнең инде биологик ресурслар оешмасы бар, аның белән бергәлектә заниматься итәрбез. Монысы Алексеевск районының Юш Кирнәле авылы әрәмәлеге. Монда чама белән 500 баклан бар дип белгечләр. Бакланов еще не знали. Бакланнар бездә 7 ел элек күренә башлады. Башта бик аз иделәр, хәзер үрчиләр. Аучылар аларны киек каз белән дә буты иде. Шулай ук төркемләп учалар, хәрәкәтләре охшаш. Баклан элек диңгез буйларында Байкал кебек зур күлләрдә генә булса, соңгы 15 елда төрле төбәкләрдә еш очрыйлар. Ала баклан хайранда зур кош, аның зурлыгы үрдәктән дә иррәк дип әйтсәк тә була. Ул систематика буенча пеликан сыман кошларга керә. Бу кошлар күбесенчә бөтенесе дә алар балык белән тукланалар һәм колония белән яшиләр сулыклар тирәсендә. Баклан Татарстанда ауларга ярый торган кошлар исемлегенә кермәгән. Узган ел Биоресурслар комитеты Дәүләт Советында канунга үзгәреш кертү тәкъдиме белән чыккан иде. Ул вакытта белгечләр балык хуҗалыкларына бер елга килгән зыянны 180 миллион сум дип бәяләде. Хәтта елгага куелган ятмәгә кереп элеккән балыкны ашый диләр. Тик канун проекты кабул ителмәде. Аны яңадан карарга булдылар. Бакланны аулау әлегә берничә төбәктә генә рөхсәт ителгән. Табигатьтә ниндидер баланс кирәк. Бездә сулыклар бик күп. Күлләр, елгалар, аннан соң инде бездә бит инде Камада, Иделдә калган елгаларда күп балыклар да бар. Соңгы елларда алар бик күп балыкларга зыян китерәләр. Аларны киметергә кирәк санын. Менә шуннан соң аучылар нәрсә кирәген беләләр. Табигать сагында туручы белгечләр хәзер аптырашта бакланны атарга ярамый, ләкин артык үрчүенә дә юл куймаска кирәк. Аның исәбен белү өчен санау методикасы да булдырылмаган. В Алексеевском районе, Чистопольский район. Алар Алексеевск, Түбән Кама, Тукай районнарында, Казан, Яршаллы да бар. Без хәзер бу мәсьәлә буенча уйланабыз. Аларны үрчетмәүнең әлегә бер ысулы бар. Ул яларны туздыру.
Бездә бакланның табигый дошманнары юк, шуңа күрә саннары кимемәячәк. Бер пар кыш елына ким дигәндә 3 бала чыгара. Аларны үзенә пар тапканчы ашатып торалар. Бу кышның бер үрнәк ягы да бар. Алар ак кышлар кебек парны бер тапкыр сайлый һәм гомере буе аңа тугры кала. Алексеевск һәм Зәй районнарыннан Илдар Сафиуллин, Алмазетдинов, Яңа Гасыр каналы. Без хәзер бер мәлгә бүленеп алабыз, аннары дәвам итәрбез. Адымнар тапшыруын дәвам итәбез. Казанда 20 ел элек булган транспорт реформасының нәтиҗәсе беткән һәм шәһәрдә бу тармакка яңача караш кирәк. Әлеге катлаулы теманы бу атнада Казан Думасы сессиясендә күтәрделәр. Бер яктан шәһәр җитәкчелеге җәмәгать транспорты буенча булган проблемаларны таный һәм халык мөрәҗәгатьләренең кимемәвен әйтә. Икенче яктан хәл итәсе мәсьәләләр финансларга барып тоташа. Бу хакта без Казан башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илдар Шакиров белән әңгәмә кырдык. Илдар Саиджанович, сез бу атнада бер кызыклы фикер әйттегез. Без Казанда яңа төзелгән юллардан йөрмибез, без аларда транспорт бөксендә торабыз дидегез. Юллар бит инде хәлне уңайлатыр өчен салына. Ни өчен бу очракта без киресенчә күренешкә юлыгабыз? Бу мәсьәлә турында Льюис Могридж парадоксы бар. Кешеләр бөтенсен күрә һәм алар юлларны күбрәк төзегәнне, юллар яхшырак булганны күргәндә үзенең автомобильләрендә җөрүне яхшырак дип беләләр. Һәм җәмәгать транспорты белән үзенең автомобилен арасында машина сайлыйлар. Бу фикер юлларны төземәскә дигән фикер түгел. Ләкин, мәсәлән, соңгы 5 елда Казанның юлларын ремонтлау һәм яңа юллар төзүгә 84 миллиард сум җибәрелде. Шул ук вакытта җәмәгать транспортының ярдәменә 8 миллиард кына, 10 мәртәбә кимрәк дигән сүз. Казанда 1000 кешегә 350 машина туры килә. Ягъни гаиләгә бер машина дигән сүз. Ни өчен бездә халык җәмәгать транспортын үстен күрә алмый? Моңа нәрсә комачаулый? Казанлылар җәмәгать транспортын сайлар өчен ул транспорт уңайлы эшләргә тиеш. Димәк, иртәнге таңнан төнге вакытка хәтле йөрергә тиеш. Бөтен поселокларга йөрергә тиеш. Транспорт дискриминация районнарга булмаска тиеш шәһәрдә. Ләкин моның өчен җәмәгать транспортынга ярдәм кулы сузарга кирәк. Мондый форматта эш билет выручкадан гына тормый. Һәм бөтен зур җәмәгать транспорты яхшы эшләгән шәһәрләрдә монарга бюджеттан акчалар карала. Шул Мәскәүдә, Санкт-Петербургта мәсәлән. Июнь ахырында Казанда автобус реформасы уздырдылар. Кайбер маршрутларны кыскарттылар, кайберләрен берләштерделәр, ләкин халыктан килгән мөрәҗәгатьләр кимемәде. Менә бу хәлне сез алдан күз аллый алдыгызмы һәм хәлне төзәтер өчен хәзер нәрсә эшләнә? Топливоның бәяләре бик каты үсте, зарплатлар үсә, башка затратлар да үсә. Шуңарга күрә аларны бөтенесе билеттан җыеп бетереп булмагач, перевозчикларга без ярдәм итәргә тиеш. Бу ярдәмнең зурлыгын белер өчен шәһәр Мәскәү научно-исследовательский институт транспортыга задание биреп, зур эш эшләнелде. Алар безгә рекомендациялар бирделәр. Беренчедән дублировать ителгән маршрутлар киселә. Һәм бөтен шәһәр буенча шәһәрнең бер башыннан икенче башына хәтле йөргән маршрутлар үзгәртелә. Алар кыскара, ләкин шул очракта аларның интерваллары кими. Бу мералар перевозчикларның затратларын киметә. Ниятның бөтен рекомендацияларын үтәр өчен калганнарын һәм җәмәгать транспортының йөрүен яхшырту өчен югары әйтелгән субсидиялар көтелә. Аларның алу мөмкинлеге бармы соң? Аларның алу мөмкинлеге бар. Җәмәгать транспортыга внимание бирү өчен перевозчиклар хәзер вакытта рәхмәтле һәм мондый шәһәрләрнең примерлары да бар. Без бит инде потопларның хәлен үзгәртер өчен гел халык кесәсенә генә керә алмыйбыз. Менә бу очракта нинди алымнардан файдаланырга була? Хәзер вакытта республикадан һәм шәһәрдән перевозчикларга ярдәм юк түгел. Мәсәлән, бу елны республика рәисе һәм шәһәр мэры ярдәмендә Казан перевозчиклары 157 автобус һәм 39 троллейбус алалар. Моның хәтле машина универсиадага хәстәрләнгәндә алынган юк иде. Мәсәлән,
универсиада алдынан 160 автобус гына алынды. Бу елны 194 машина алынды бер үк вакытта. Алар бөтенсе кондиционер белән булачак, кешеләргә уңай булсын өчен. Соңгы елларда Татарстанда яңа форматтагы мәчетләр ачыла башлады. Алар архитектура формасы, бизәлеше, үзебезчә миллилеге белән аерылып тора. Казан читендәге Урман арты бистәсендә Әхмәт Зәки хәзрәт мәчете. Яшел Үзән районындагы Яңа Турада, Алтан бистәсендә 30 имәнинеке. Казанның үзенә кайтсак, Яңа Рауза мәчете. Әлмәттәге Җәмигъ мәчет. Яңа мәчетләрнең каталогын төзсәк, без атаганнары һичшиксез аларга керер иде. Бу атнада исемлеккә Бөгелмәдәге Гәүһәр мәчете өстәлде. Бөгелмә генә түгел, дин кардәшләребез гәүһәрле булды. Минем шигем юк, һәр ачлыгын гыйбадәтханә буенча экскурсияләр уздырып, ислам туризмын җәелдергә була. Заманында шартлатып җыелган һәм бер гасырдан соң ачылган мәчет кыйссасы безнең алдагы репортажда. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Бөгелмә шәһәрендә нурлы азан яңгырый. Яңа мәчетнең 27 метрлы манаралары болытлар белән тоташкан. Дин йорты исеменә җисеме туры килеп, яшеллек арасында гәүһәр таш сыман. Аның исеме дә гәүһәр, гарәп теленнән җәүһәр дип, ул да булса җәннәттәге таш дип мәгънәдә килә. Монда төрекчә дә, монда немец стиле да бар инде. Белмим, менә архитекторларның тырышлыклары бик зур булды. Мәчетнең проектның командасы белән Илдар Минушев ясый. Ул Кукмара, Лаеш һәм Чирмешән районнарындагы мәчетләрнең проектларын эшләгән кеше. Һәр бизәкнең мәгънәсе бар. Без аны ничектер уйлап чыктык. Инде яңаны ниндидер стилистиканы ясарга. Дрезденда карадык мечетләрне. Анда да безнең үрнәк булды безгә ул. Зур залга 250 кеше сыган. Беренче җомга намазын шушында укыйлар. Эске балкон сыман кат хатын-кызлар өчен, тезләнеп намаз укырга сәламәтлеге мөмкинлек бирми торган кешеләр өчен махсус урындыклар кайтартканнар. Намаз укыганда, менә шулай каплап куясың да, монда сәҗдә урыны була. Рәхәтләнеп, сәҗдә итеп намаз укыйлар. Гәүһәр мәчетенең холлы күп функцияле. Ул коридордан, өстәге залда урын җитмәгән очракта бирегә келәм җәеп намаз укырга да мөмкин. Шул ук вакытта хәзрәтнең вәгазьләре турыдан-туры трансляцияләнә, ягъни аны онлайн карап була. Шулай ук бирегә урындык һәм өстәлләр куеп, төрле форматтагы очрашулар, никах мәҗлесләре дә оештырырга мөмкин. Иннани аналлаху ла. Бөгелмә элек-электән динилеге белән билгеле. 300 гасырлык тарихы дәвамында ул төрле елларда Уфа, Оренбург һәм Самара җирлекләренә караган. 1890 елга Бөгелмәдә 5 ширкәү, 2 хастаханә, 3 уку йорты, банк, китапханәләр булган. Тагын бер тарихи урыннары Хәким бай салган мәчет була. Аның фотосы муниципаль архивта саклана. 1923 елдан алып 1927 елга кадәр дини оешмаларның уставлары, аларның эш дәверләрен, муллаларның, мәчет әһелләренең исем, фамилияларын чагылдырган документлар. Бу мәчеткә Хәким бай 1870 елда нигез салган дигән мәгълүмат бар. Анда Хади Атласи хәзрәт булып торган айме. Мин аның ватыкларын гына күргән бар. Аны шартлаттылар диләр инде. Ул мәчеткә Озакы вакытны йөрергә булмады. Анда районный узел связи иде. Мәчетсез калгач та Бөгелмә мөселманнары иманын жуймый. Менә шушындый тарихи фото сакланган. Совет чорыныкы. Йөзләгән кеше кышын урамда карга утырып намаз укый. Зиратка чыгып, зират артында җыелышып, изләгән кешеләр гаит намазларын укыганнар. Дингә тартылыш булган. Шуннан соң 70-нче елларда мөселманнар шәһәр үзәгендә 2 катлы бина сатып ала. Аны манарасыз мәчет итәләр. Шу вакытларда мин киләем инде, шушында бабайларны карап тора идем һәм шулай да укыганнарын, таравих укыганнарын аларга инде кызыгып үзем дә басайым. 90-нчы еллардан соң шәһәрдә тагын 4 мәчет төзелә. Гәүһәр 5-нчесе булып ачылды. Бабайлар, әбиләр киләләр, авыллардан да киләләр. Хәзер дә киләләр, менә бит йөриләр бит. Яңа мәчет ачылды, бик әйбәт юл үстендә как раз кирип укырга. Бу атнада шәһәрнең күрке яңа мәчетне Рөстәм Миңнехановка күрсәттеләр. Ул республикадагы яңа гыйбадәт йортларын шәхсән килеп күрә. Решили сделать вот такую футуристичную историю.
Соңгы елларда ураза һәм Корбан гаетләрен яңа мәчетләрдә уздыру яңа традициягә әйләнеп бара. Алар үзенең заманчалыгы, шул ук вакытта үзебезчә миллилеге белән яшьләрне җәлеп итә. Милләтне тел һәм дин саклый диләр. Бабайларыбызның да биләребездә искә аласы килә. Аллаһның рәхмәте белән аларның дугалары кабул ителде дип уйлыйм. Менә хәзер вакытта бөтен форсат бирелгән. Җитәкчеләргә дә рәхмәт. Уйлап карасак, менә җитәкчеләр килеп мәчетләребезгә бергә намаз укып, дуга кылып, үзебезнең милләтебез өчен, ватаныбыз өчен борчылып торалар. Монда эшләүчеләр шикләнми. Гәүһәр шәһәрдә дин кардәшләрне генә түгел, кунакларны җәлеп итеп торучы урынга әйләнер. Бөгелмәдән Рания Абдрахманова, Ирек Хабибуллин, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.